әгәрдәки инде без чын дөреслекне сөйләргә алынганбыз икән. Хәтта муллаларга да әйтәләр, Миңгулгалиевка барасың, бу Пугачевка барасың, кая барасың шунда бар. Менә Илдар шундый хәлләр. Аларга менә шифасы тисен диеп алып килеп күрсәтмәкче, бу көнне күргәнегез бардыр инде. Сез куйдырасыз микән юк икән, аны үзегез хәл итәсез. Исәнмесез? Сәлам барыгызга да. Без кыздырабыз тапшыруында Кыямовлар кыздыра. Хәерле көн, исәнмесез? Һәм җираттагы чыгарылышыбызны башлыйбыз. Бүген кемне кыздырабыз? Беләсеңме, менә журналистика турында сөйләшкәндә, татар журналистикасымы, русныкымы, башканыкымы, ничектер замана шаукымы бик көчләйме? Әлбәттә. Заманча технологиялар хәзер. Менә элегрәк яза торган журналистлар алар ничектер тыныч кына язып утыралар иде. Каядыр әңгәмәгәме барып кайта да шуны яза. Ә хәзер журналистлар, яза торган журналистлар да менә эфирларга чыгып сөйләргә мәҗбүр дип әйтим мен дә ничектер. Замана шушындай таләп куя. YouTube каналлары ачабыз, Instagramларда, туры эфирларда утырабыз. Менә язып кына утырып булмый. Димәк, хәзерге журналист ул инде каләм тотып яза торган гына түгел. Безгә дә әйтәләр иде укыган заманда. Менә сез Илдар абый әйтә иде. Журналист ул сөйләм культурасының үрнәге булырга тиеш. Чөнки син журналист, син кеше арасында йөрисең. Сиңа бит журналист дип карыйлар. Сөйләгәндә дә хәтта матур сөйләгез дия иде. Ул вакытта ул таләпне куйган шушылай дип. Ә менә бүген үзең әйтеп торасың. Менә бүген без моның ичендә кайныйбыз. Бу замананың зарурияте. Менә күрәсең бит, biz ирексездән тележурналистка әйләнергә тиеш булабыз. Аннары кадрлар мәсьәләсе дәйме? Менә әгәрдәки инде без чын дөреслекне сөйләргә алынганбыз икән, кадрлар мәсьәләсе дә бик ничек дип әйтим инде кискен тора. Әлбәттә. Менә без үзебез дә журналыбызга кеше таба алмыйбыз әле менә. Илдар шундый хәлләр. Мишләп бая киткәнне. Ә менә таба алмыйбыз, килмиләр яшьләр. Бик Вайса менә бу ашкынмыйлар. тапшыруны, бу чыгарылышны карагач, иелешеп килерләр, язып тикшереп Алла алырсыз. бирсә. Әйдә кыздырыйк инде, кемне кыздырабыз? Без сайтларга тукталырбыз дигән идек, әйме? Менә бүген минем фикеремчә Татар информда эшләүче коллегаларыбызның иҗат җимешләреннән берничә үрнәк Ни өчен Татар информны алдык дип әйтерсез, әйме? Татар информ ул шундый көчле ресурс, мәгълүмат ресурсы безнең, аны бөтен менә Татарстан матбугаты куллана. Без моны куллы рәвештә әйтәбез. Бу мәгълүмат агентлыгы. Шуңа күрә менә Татар информда киткән хата ул башка мәгълүмат чараларына да үтеп керә. Шуның өчен biz аны алырга булдык. Бу инде чишмәнең башы шушында була. Димәк, ул сәламәт булса, башка җирләрдә сау була. Безнең максатыбыз әлбәттә аларны чебетүдә, кимсетү, хурлау түгел. Кыздырып алу гына. Аларга менә шифасы тисен диеп. Татарстан Республикасы мөселманнары дини нәзарәте коллективы Татарстан имам мөхтәсибләре һәм имамнары кайгы уртаклашу белдерә дип яза бер журналист менә хәбәрләрендә. Кайгы уртаклашуны белдерү бит инде булса артыграк, выражает соболезнованияны туп-турыша тәрҗемә иткәннәр. Имамнары кайгы уртаклаша, шушы сүз җитәр иде. Татарстанда бер иратның руль артында хәле авырайган һәм ул вафат булган. Нинди җөмлә инде. Руль артында утырып булганда панель өстендә ничек утыра икән ул анда? Руль артында шусы күз алдына килми. Рульгә генә утырып йөрәләр бездә гадәттә. Татарстанда бер иратның рульдә барганда хәле авыраган һәм ул үлеп киткән. Вафат булган адам да бик урынлы түгел әле. Юл транспорт һәлакәте аркасында Горький шоссесында бөке барлыкка килгән. Менә күз алдына китер, транспорт һәлакәте дигәндә бик күп бөкеләр, теге шампан шешәсен каплый торган бөкеләр. Алып килеп күрсәтмәкче, бөкене күргәнегез бардыр инде. Русча ул пробка булса да. Безнең өйдә бөке табылмады. Татар телендә ул бөке була алмый, ул тыгылыш була. Юл транспорт һәлакәте аркасында, менә аркасындасын дөрес язган, мактарга кирәк. Нәтиҗәсендә дип тә язалар. Нәтиҗә ул уңай нәтиҗә. Горький шоссесында тыгылыш барлыкка килгән. Безгә әтиебезнең каберен күрү бәхете татымады, ди Чулпан Җәлилова бер интервьюда. Һәм шушыны баш исем итеп куйганнар инде. Беренчедән каберне күрү ул бәхет микән? Анысы да бар. Анарысын татымады дигәне бу бит инде татып карау. Тәтемәде дигән сүзне әйтергә теләгәндер ул, ләкин анысы да бу стилгә бата торган сүз түгел. Ул гомумән монда урынсыз. Мәсәлән, мин моны булай дип язар идем. Безгә әтиебезнең каберен күрү насыйп булмады. Шул турыда сүз бара кебек. Тагын бер генә мисал. Салават Фәхретдинов иҗтимагый башлангычта мәдәният министрының киңәшчесе итеп билгеләнде. Иҗтимагый башлангыч ул нәрсә икән?
Моның өчен без бу җөмләне киридән рус теленә тәрҗемә итәргә тиеш булабыз һәм барда аңлашыла. Салават Фатхудинов на общественных началах фәлән. Ә бездә бит менә на общественных началах дигән сүзнең калыплашкан, халыкка кергән, урнашкан, бөтен кеше аңлый торган формасы бар. Инде билгеләнгән формасы. Ул җәмәгать тәртибендә дип атала. Ягъни акча алмыйча эшли торган җәмәгать ише. Шунысы да бар, җәмәгать белән иҗтимагый дигән сүзне дә бик бутыйлар. Җәмәгать сүзе урынына җәмәгатьчелек, җәмәгать башлангычында, җәмәгать тәртибендә дигән сүзләр урынына иҗтимагый дигән сүз никтер килеп керә. Менә бусы да шул тәрҗемәче Google аша эшләү хикмәтедер инде. Әлбәттә шулай. Ни өчен Татар-Информ агентлыгын тәнкыйтьләргә булдык, әйме? Сез аңладыгыз инде, мин әйттем. Чөнки хәтта менә Татарстан радио телекомпаниясы да шушыннан ала яңалыклар. Һәм менә Татарстан радио компаниясында бит инде анда ул гомергә соллы, анда матур сөйләм үрнәге күрсәтелеп килде. Һәм радиодан шундый җөмләләр яңгырагач, ничектер кызлар, егетләр колакны кисә бит инде, әйме? Менә шуның өчен инде буларга Илдар бүгенгә тәнкыйть җитеп торыр. Әйдәгез лайфхакка да күчеп алыйк. Лайфхак сәхифәсендә мин бүген нәрсә генә әйтер идем, менә син башладың бит инде, Мөршидә, дөрес башладың. Димәк, безнең бүгенге журналистның вазифасы аны шактый киң. Ул каләм белән генә, зиһене белән генә, интеллекты белән генә эшләми, ул хәтта үзенең кыяфәте, тавышы белән дә эшли. Шуңа күрә тавышка да таләпләр арта. Хәтта буллаларга да әйтәләр. Укытуын без укыттык. Тавышыңны кая телисең шунда куйдыр. Миңгул Галиевка барасың, бу Пугачевка барасың, кая барасың шунда бар. Ләкин тавышыңны куйдырып кил дип әйтәләр. Менә куйдыру мәсьәләсе инде ансы сез куйдырасыз микән юк икән ансы үзегез хәл итәсез, ләкин тавыш тәрбияләнгән булырга тиеш. Бу нәрсә өчен кирәк? Сулышны кую, сөйләмне камилләштерү һәм тавыш тәрбиясе гомумән. Кайбер кешенең табигатьтән тавышы шундый бит инде, ни була? Тунук була, сиплый дип әйтәләр. Кайберләрнеке минеке кебек югары була. Менә шуңа күрә тавышны радиофоничный иттерү өчен менә шушындый электрон мәгълүмат чараларына ятышлы итер өчен бик күп төрле күнегүләр бар, махсус кешеләр бар, мәдәният институтында кешеләр бар, алар белән аралашып дигәндәй. Ничектер менә бу өлкәдә эшләргә һәм үзеңә әһәмият бирергә кирәк. Әгәр дә инде анысына иренсәгез, анысы да булмаса, хәзер инде бик күп аудио китаплар бар. Менә шуларны укырга мөмкин. Һәм әлбәттә Айрат Арслановларны, Илдус Әхмәтҗановларны менә дигән сөйләм эталонын тыңларга мөмкин. Элекке буын дип аларга теге көлүп кенә карарга кирәкми. Менә без бу тапшыруда әйтергә теләдегендә, әйме, журналист һөнәренең ни дәрәҗәдә җаваплы икәнен. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз.